Кояшлык ял зонасында оештырылган Татарстан чаңгы юлы 2022 ярышларына 500 дән артык кеше килгән иде. Елдан-ел популярлаша барган массакүләм бәйгедә оешма-предприятие, мәктәп укучылары, өлкәннәр, гаиләләре белән спорт яратучылар катнашты. Чаңгы инде ул һәрбер кешенең кечкенәдән үк, кечкенәдән үк, мәктәптән үк башланган спорт төредер инде ул. Класс белән шуулар, аннан соң ялларда дуслар белән шуулар белән мәктәп мәктәп елларында истә калган инде. Менә хәзер дә шул мәктәп елларында алган күнекмәләр инде хәзер дә безгә ярдәм итә. Чын бәйрәм, бөтен Мөслим халкын шушы кояшлык буе җыйды. Балаларыбыз өчен инде бу сәламәтлек, өлкәннәребез өчен дә зур сәламәтлек. Менә шушындый чирләр булган очракта бит инде, әлбәттә, саф һавада ешрак булырга кирәк. Һәм без моны аңлыйбыз. Һәм һәр шимбә балаларны менә шушылай табигать янына алып чыгабыз. Мин кечкенәдән чаңгы шуам, мин бик яратам. Әти-әниләр белән дә шуабыз, һәр елны шушындый чараларга йөрибез. Миңа бик ошый. Район башкарма комитеты җитәкчесе Альберт Хуҗин чараны ачып, катнашучыларга җылы теләкләрен җиткерде. Шунысы да игътибарга лаек, быел массакүләм бәйгегә 50 гә якын оешма-предприятие килгән иде. Кышны көтеп алабыз, бигрәк тә шушы чаңгы шуу чараларын, конькида шуабыз. Медработник буларак шушы сәламәт тәндә сәламәт акыл дигән сыман. Һәр елны без бу шатлыклы көнне көтеп алабыз, чөнки бердәмлектә көч. Бүген шундый матур көн, минем туган көнгә туры килгән көн. Һәм мине зурлап тәбрикләп үткәннәр өчен дә рәхмәт әйтәсе килә. Шулай бергә-бергә күңелле итеп яшәве күңелле, чирләрне читкә куеп, матур итеп яшик, һәрберебез сәламәт тормыш алып барыйк һәм чаңгыларга басыйк. 2022 елга багышлап чаңгычылар 2022 чакрым юл узды. Җиңүчеләр быел да сигез номинациядә билгеләнде. Төрле номинацияләрдә җиңүчеләргә Чаңгы юлы 2022 ярышларының традицион башлыгы истәлекле бүләкләр, мактау грамоталары тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.